Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Штрафлар шәһәр бюджетын 20 миллион сумга тулыландырган. Без түләгән салымнар кая китә һәм шәһәр бюджетын нәрсәгә тотыла, хәбәрчебез ачыклады. Барлык осталарын мин бергәләп шушы үзәкне оештыруда катнашуларын сорыйм. Шәһәрдә кул эшләре осталары өчен махсус үзәк булачак. Кар көртләре, фальстартлар, авариялар. Бу елларда Чаллыда Салават кубогына ярышлар узды. Шәһәрнең керемнәре узган елга караганда 6%-ка арткан. Демәк, бюджетның өстәмә акчалары барлыкка килгән дигән сүз. Бүген эшлекле дүшәмбедә узган ел бюджеты хакында сөйләштеләр. Киңәшмәдә салым хезмәте бүлеге җитәкчесе дә катнашты. Халыктан җыелган салымнар нәрсә өчен сарыф ителә? Тулырак алдагы сюжетыбызда. Узган ел салым керемнәре чагыштырмача арткан, җир сатудан салымнар күбрәк түләнгән, әйләнә тирәгә зыян салган өчен штрафлар да шәһәр казнасына җыела. Узган ел шәһәр бюджетына штрафлардан гына да барлыгы 20 миллион сум акча кергән. Салымга бәйле булмаган төп керем чыганагы арендага бирелгән җирләр. Наведение элементарного порядка. Җир арендасын түләү тәртибен җайга салырга кирәк. Бездә еллар дәвамында шәһәр җирләреннән файдаланып, аренда хакын түләмәүче арендаторлар саны күбәйгән. Бюджетның нигезен билгеле ки физик затлар керемнәренә билгеләнгән салымнар тәшкил итә. Бюджет мобилизовано 1 миллиард 953 миллиона рублей. Бюджетка барлыгы 1 миллиард 953 миллион сумлык керем кергән. Еллык план 5,7% үтәлгән. Моның сәбәбе КАМАЗ, КБК, РИАД, Камтрес кебек оешмаларның салым күләмнәре арту. Шулай ук салым нормативының 23,7%-тан 25,4%-ка күтәрелүе дә зур роль уйный. 2016 ел эчендә Чаллы халкы җәмгысе 30 миллиард сумлык салым түләгән. Әлеге акчаларның бер өлеше генә автокалада кала. Федеральный бюджет поступило более 17. Федераль бюджетка 17 миллиард сумнан артык керем кирде. Узган ел белән чагыштырганда бу 28,6%-ка күбрәк. Әлеге акчаларның 9,5 миллиарды Татарстан казнасына юлланды. Шәһәр казнасына 3,4 миллиард сум калды. Узган ел белән чагыштырганда бу күрсәткеч 113% тәшкил итә. Россия Татарстан бюджетларынан Чаллыга ел сайын субсидияләр бүленә. Бу акчаларны автокала халкының салымнары дип аңларга кирәк. Димәк, шәһәр эчендә барган барлык төзелеш эшләре җирле халык акчасына башкарыла дигән сүз. Сүз уңайнан торак коммуналь хуҗалыгына узган ел 1 миллиард 17 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шәһәр казнасына акчаларның иң күбесе мәгърифәт өлкәсенә сарыф ителә, 75%-ка кадәр. Әлеге суммага укытучыларның хезмәт хаклары да керә. Райнур Әгләмтинов, Гүзәл Шигапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан полициясы Татфонбанк идарәсе рәисе урынбасары Сергей Мещановны эзли. Исегезгә төшерәм, хәзерге вакытта ТФБ финанс җинаять эше буенча 4 банк хезмәткәре сак астында. Алар арасында тагын бер Татфонбанк рәисе урынбасары Вадим Мерзляков, ТФБ финанс директоры Тимур Вальшин һәм 2 хезмәткәр бар. Җинаять эше буенча тикшерү дәвам итә. Элегрәк кертемчеләрне акчаларын әлеге компанияга күчерергә өндәделәр. Килешүне игътибарсыз укыган һәм кул куйганнар арасында чалалылар да булган. Якшәмбе көнне кичке 5-тә Аякс йөк теплоходында янгын чыкты. Судно Чаллы яр торак комплексы янындагы сулыкта тора иде. Транспорт Пермь шәһәрендә теркәлгән, вакыйга урынына шундук янгын сүндерүчеләр җибәрелде. Янгыннан судноның арткы өлеше кер юу зонасы зыян күргән. Җәрәхәтләнүчеләр юк. В зимнее время теплоход не эксплуатировался и находился в задраенном состоянии. Электроснабжение к судну с берега подведено не было. Предварительная причина пожара – поджог. Также проводится проверка. Материалы дела будут переданы в линейный отдел полиции. Яз җиткәндә организмдагы витаминнар кытлыгы үзен сиздерә башлый. Әлеге авырулар калкып чыга. Статистика мәгълүматларына караганда, Россиядә иң күбе кеше йөрәк кан тамыр авыруларыннан үлә. Әлеге авыруларны алдан тикшерү зарур. Чаллыда йөрәкне тиз арада һәм бушлай кайда тикшерергә була. Алдагы сюжет шул хакта. Экспокамы күргәзмә үзәгендә Яна здоровье нация күргәзмәсе ачыла. Монда кардиовизор исемле җайланма ярдәмендә йөрәкне бушлай тикшертү мөмкинлеге каралган. Билгеле бер түләү хисабына бөтен организмның сәламәтлеген тикшерергә була. Мәскәүдән килгән күз табиблары күзлек сайларга булышачак. Монда шулай ук массаж җайланмалары, күзләрне дәвалау өчен махсус аппаратлар да бар. На выставке представлен аппарат «Нилон», который предназначен для лечения в домашних условиях глазных заболеваний, катаракта, глаукома. 17 программ идет только по зрению, близорукость, дальнозоркость. Здоровье нация күргәзмәсе Экспокамы күргәзмә үзәгендә 10 мартка кадәр иртәнге сәгать 10-нан алып кичке 6-га кадәр ялсыз һәм тәнәфессез эшләячәк.
Шәһәрдә кул эшләре осталары өчен махсус үзәк булачак. Мәдәният идарәсе башкарма комитет белән берлектә иҗат кешеләре өчен КамАЗ мәдәният сараенда бер зал бүлеп биргән. Биредә Чаллы һәм якын-тирә шәһәрләрдә яшәүчеләрнең иҗат эшләре куелачак. Иң төп шарт алар барысы да кулдан эшләнгән булырга тиеш. Мондый үзәк һичшиксез картиналар галереясы һәм шәһәр тарихы музее кебек Чаллының бер затлы урыны булыр дип ышана осталар. Данил Алпатов әлеге кечкенә фигураларны полимер балчыктан ясый. Персонажларны үзе уйлап чыгара. Әзер уенчыклар кайнар мичкә куела. Бу шөгыль авыр эш көннән соң бик әйбәт тынычландыра ди оста. Ул полиция бүлегендә эшли икән. Началось все порядка 2 лет назад, когда я купил своим дочерям пластик, полимерную глину по-другому. Вот. Потом, значит, мои дети дружно все цвета смешали, и поскольку я был в отпуске, и пластик было жалко выбрасывать, я начал потихонечку лепить. Так что вот эти вот, скажем так, способности открылись у меня года 1,5-2 назад. Соңгы 2 елда Данил 20 фигурка иҗат иткән, күргәзмәгә иң яхшыларын куйган. Үз талантыңны башкаларга күрсәтү һәм теләктәшләрен табу мөмкинлеге иш бу. Үзәктә Данил кебек оста кешеләр 60-ка якын. Тик әле алар барысы да үз эшләрен алып килмәгәннәр. Бинада әлегә ремонт бара. Дизайн бүлеге студентлары кирү урынын бизәүне уйлыйлар. Экспонатлар өчен стендлар һәм витриналар эшләнә. Үзәк 3 бүлектән торачак. Беренчесендә сатыла торган экспонатлар куела, икенчесе мастер-класслар урыны. Осталар үз тәҗрибәләрен балаларга да, зурларга да өйрәтәчәк. Иң зур зоны күргәзмәләр өчен. Бөтенесе өчен көтеп алынган, bütün ustalarını birleştirgen bir үзәк булыр дип ышанабыз. Һәм бу үзәк оештырачак шәһәр күләм, республика күләм һәм хәтта халыкара күләм төрле фестивальләр, күргәзмәләр оештырачак. Экспонатлар астында башка төбәк осталарының исемен дә күрергә була. Алабугалы Надежда Макрюцова бәрхет картиналарын алып килгән. Планы пошли далеко за пределы города Елабуги. Сейчас мне интересно город Казань, интересно набережные Челны. И есть возможность представить сувенирную промышленность достаточно в хорошем ассортименте. Башкарма комитет бу залны оста кулларга бушлай биргән. Ремонтны халык үзе ясый. Осталар үзәге шулай әкренләп сафка баса. Ул 9 март көнне ачылырга тиеш. КамАЗ мәдәният йортындагы бу үзәк шәһәребезнең генә түгел, республикабызның бер матур бизәге, горурлыгы булыр дигән ышаныч бар. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Кара йөрмәсе көртләр, фальстартлар һәм авариялар. Нәкъ шушы әйберләр меңләгән тамашачыны Салават кубогына узышырга җәлеп итә иде. Бу елларда Чаллыда Татарстанның халык, Россиянең һәм Башкортстанның ат казанган артисты Салават Фатхетдинов призына автоузышлар булды. Хәбәрчеләребез сөйли. Катнашучылар өчен дә, оештыручылар өчен дә шатлыклы хәл. Ярышларда Наталья Гальцова да булачак. Узган елгы җитди авариядан соң кыю кыз Кабат Чаллы ипподромында. Ул вакыйгадан соң команда әзерлеккә зур үзгәрешләр керткән. В плане безопасности. Куркынычсызлык ягыннан күп әйберләрне алыштырдык. Кайышлар, шлем, утыргычлар яңа. Автомобильне куркынычсыз итәргә тырыштык. Авария безгә бер төрле сабак бирде. Автоспортта башка төрләрдән чагыштырганда иңгәнүләр күп була. Бу беркемгә дә сер түгел. Быел да дистанцияның һәр метрында киеренке көрәш барды. Пилотлар көндәшләре белән тамашачыларга гына түгел, телевидениеда тынычланырга ирек куймадылар. Нәкъ безнең янда гына җитди авария булды. Ике фаворит Дмитрий Брагин һәм Тимур Тимирҗанов бәрелештеләр. Нәтиҗәдә соңгысының корыч аты авып калды. Пилот бик тык бәрелгән булса да, машинадан үзе чыкты һәм медиклар ярдәменнән баш тартты. Сомневаюсь, что это было случайностью. Наверное, это все-таки адреналин в крови взбурлил и дал вот такие результаты. Слава богу, все обошлось, все живы-здоровы, все в порядке. Тимирҗановның әйләнү эпизодын хөкемдарлар һәм оештыру комитеты вәкилләре озак тикшерделәр. Я знал то, что он поедет вовнутрь. Он перестроился отсюда, перестроился сюда. Я, получается, это вижу, делал движение. Да, делал движение. И хочу уйти на широкую, чтобы заехать в поворот. И все, и он, получается, меня бьет, и я пошел. У меня плечо вылетело. Нет, она бывает. Я никуда не поеду, там все, машины нет. Төп конкурентларның берсеннән башка дәвам иткән ярышта Дмитрий Брагин җиңеп чыкты. Салават кубогына да ул ия булды. Узган елгы ярышларның җиңүчесе Олег Жаворонков 2нче урында. Салават ярышлары халыкны һәр елны нәрсә беләндер шаккаттыра. Киләсе елда да бу автоузыш бик үзенчәлекле булыр кебек. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Алексей Иванов. Яңалыклар. 20 меңнән артык шәһәрдәшебез чаңгыга бастым. Шәһәрдә Россия күләм чаңгы ярышлары узды. Чаңгы юлы 2017 спортчы арасында безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Татарстан чаңгы юлы күпләр өчен вакытны файдалы үткәрү өчен тагын бер сәбәп. Ялларда күтәрелгән буран да чараны уздыруга киртә булмады. Я пришла, не могла усидеть дома, потому что меня вот притягивают, но я каждый день катаюсь здесь. Вот.
ну, редко пропускаю, а так вот почти каждый день живу рядом, потому что... Мне нравится. Пробежался по лесу, здоровье набирать. Очень прекрасно. И народу много, общаешься. Знакомых встречаешь много. Дистанцияның ұзынлығы 2 шақырымнан 5 шақырымға қадар ең яш қатнашушы номинациясында 5 яшьлік Константин Никитин жеңді. Ол өзінің бабасы белән бергә қатнашты. Мы вообще-то почти каждый год принимаем участие. Вот нынче вот у меня внук даже он принял участие. Вот ему вручили даже, как сказать, кубок завоевал на лыжне Татарстана. Я обошел и кубок получил. Ты первый пришел? Да. Шоңғы юлы ярышларында қатнашучылар саны быйыл да былтыргыдан кем булмады. Барлыгы 22 меңнән артык шәһәрдәшебез шоңгыга басты. Активное участие приняли профсоюзы КамАЗа. Как никогда они с поддержкой, группа поддержки у них была. И они достаточно интересно подбадрили своих участников, которые выступали в группе профессионалов. Ярышлар азагында җиңүчеләрне билгеләделәр. Диплом һәм грамоталар алмаучылар да зарланмады. Алар күтәренке кәеф белән өйләренә таралышты. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Алексей Иванов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.